Biz аларны бөтенебез көттек, зарыгып көттек. Һәр ел сайын, һәр гаилә аларга үзенчә әзерләнә. Кайбер вакыт ышанычлар акламый, тик без бер кайчанда алардан баш тартмыйбыз. Һәр вакыт яңа ышаныч, сөенеч белән көтеп торабыз. Май бәйрәмнәре илебезнең барлык бакчаларында. Так, bunu aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Нәрсә unutам икән, нәрсәдер unutам бугай инде мин. Руслан, мин әзерләнеп беттем бугай, син дә шуларның соңын утырасың? Нәрсәгә сөенергә? Ничегенде сөенмәскә? Соң бит урамда яз, кышлар сайрый, шашлык исләре килә. Бәйрәм бит инде, Руслан. Бәйрәм. Алда үсмәгәнең әле каян күренеп тора инде. Менә май бәйрәмнәре дигән буласың. Май бәйрәмнәре шулай уза бит инде. Күңелләшергә кирәк. Мин үземә хәтерләгәннән бирле менә май бәйрәмнәрендә авылга кайтканда, әйме? Анда менә иртән торып чыгып китәсең, әйме? Менә тегесен казыйсың, бысын утыртасың, бысын шуплыйсың, бысын тырмыйсың, тегене илтәсең, моны чыгып чыгарасың, тегене күтәрәсең, моны илтәсең, нәрсәндер югалтасың, кемдер эзлисең. Аннан соң кичкә генә әзрәк вакытың калса, тизнә мунча кирип куйнып чыгасың да кирип авасың. Һәм икенче көнне шул әйбер кабатлана. Руслан, бигрәк күңелләшергә яратмыйсың инде син. Әйдә син үзеңдә ул начар кайфы белән минем яхшы кайфны ачыртма, яме. Бәлки хәзер син дә кайфны күтәрербез, шигылисың? Күтәрсең, монда май бәйрәмнәре. Әлбәттә күтәрәбез, чөнки киләсе видеозны бөтен кешенең кайфын күтәрәчәк. Ышанасың миңа? Әйдә карыйбыз. Әйдә карыйбыз. Мин татарча сөйләшәм, мин татарча чәй эчәм, мин татарча яратам, мин татарча яшим. Без татарча сөйләшәбез. Мин дә татарча сөйләшәм. Мин генә түгел, бүген биредә булган барлык яшьләр дә татарча бик әйбәт сөйләшә. Чөнки без ел саен уздырылучы Мин татарча сөйләшәм акциясендә. Әйдәгез, хәзер татарча бергә сөйләшәбез. Татар яшьләре инициативасы белән барлыкка килгән чара 17нче тапкыр оештырыла. Ул берничә юнәлешне берләштерә. Казан Квест уены, Тяжело с татарским антипремиясын тапшыру, яшь татар шагыйрьләре һәм җанлы музыка бәйгесе, Чаллыда Мин татарча сөйләшәм фестивале. Яшьләр 26 апрель көнне һәр елны шул хәрәкәткә кушылалар. Алар монда килеп, кемдер бәлки хәтта җырларны да сүзләрен дә белеп бетерми. Ләкин дусларыннан ишетеп, шул чарага килә, чөнки монда ниндер айрым бер шундый атмосфера бар. Чара гадәттә Бауман урамында узса, быелгы Мин татарча сөйләшәм акциясе Камал театры каршында узды. Үткәрелү урыны гына түгел, формат, җырчылар, стиль дә үзгәрешләр кичергән. Концепцияга килгәндә безнең шигърият темасы. Ул 80нче елларга сылтама белән, язучыларның киемнәреннән дә сез күрерсез, шундый ретро формат, винил, бераз төсләр, шундый бераз чуалганрак, тагын яңа юнәлешләрнең берсе яшь шагыйрьләр бәйгесен оештырдык. Һәм бүген сез аны сценарий вакытында барышында программада батл форматында шулай күрәчәксез. 2009 елдан оештырылып килгән Татарда зор уены быел Казан Квест исемен алды. Уен барышында такымнар Казанның төрле урыннарында биремнәр шишә. Бәйгенең быелгы җиңүчесе кем икән? Казан Квест уенда катнашкан өчен Гран-при Шаян ТВ такымына бирелә. Мин татарча сөйләшәм акциясе инде 2005 елдан бирле уза. Бу акция турында мин элек тә беләдерим. Ләкин Казан Квест уенында бу минем беренче катнашуым. Монда безне редакторлар чакырдылар һәм алар командадагыларга ярдәм иттеләр безгә. Без биремнәрне үтәп җиңү яуладык. Сораулар гына түгел, төрле биремнәр булды. Мәсәлән, сораулардан соңында безгә фильмда төшерергә кирәк булган иде. 15 минут эчендә фильм төшерә алдык. Безгә шигырь язырга кирәк булган иде. Безгә пазллар төзергә кирәк булган иде. Кыскасы, бик кызык һәм бик шәп булды. Минемчә безгә җиңәргә безнең лозунгыбыз ярдәм итте. Шаян ТВ белән бу телне саклау менә безнең юл. Әлеге чарага һәркем үз максаты белән килә. Берәүләр өчен ул татар телендә аралашу булса, икенчеләр өчен сыйфатлы альтернатив музыка тыңлый алу мөмкинлеге. Яшьләрне күбрәк нәрсә җәлеп итә?
кызыклы движовый чара көтәбез инде без. Кич белән килергә дә монда рәхәтләнеп татар телендә күңел ачырга. Нинди татарча җырчыларны тыңлыйсыз сез хәзерге вакытта? Газов, Ишат Сафин, Ишат Фатуллин, Зарина Хасаншина. һәм без шуларны көткән идек. Без көткән идек Ишат Сафин мен Газов төркемнәрен, но кызганыч балалар монда бүген булмыйлар. Алар монда булмыйлар, бәлки без менә безне караучыларга хәзер менә аларның берәр җырын бүләк итәрбез. Пишмага ашап татарча сөйләшергә өйрәнеп буламын чуйсың. Минем әби пешерсә була. Ашап кына карасаң, урыстан татарга әйләнәсең. Миндә шундый футболка бар. Менә без димәк бер төсле кием киябез. По-татарски задерживаемся. Дуслар, келегез якынрак. Үтеп барган кешеләр, кунаклар, бирегә күрсәгездә була. Бәйгенең әлеге этабы тәмам. Хәзер укытучыларга яңа уку чирегенә аяк басасы гына кала. Әтеп җиңүче өчен әлеге конкурс тәмамланмый. Ул октябрь айында узачак ел укытучысы бәйгесенең йомгаклау этабында Татарстан данын яклаячак. Бүгенге көннең нәтиҗәсе итеп шуны әйтәсе килә. Күбрәк татар телендә җырлар тыңлагыз, шигырьләр укыгыз, рәхәтләнеп туган телегездә сөйләшегез һәм аны яратыгыз. Мин татарча сөйләшәм, ә син? Дуслар, әлегә шулпан хисләнеп әзерләнеп йөргән чагында мин сезгә май бәйрәмнәреннән качып калу буенча берничә лайфхак әйтеп китәм. Беренчесе, әлеге чирак сез студент булсагыз эшли. Алло, әти. Безнең теге тиздән сессия булгачтын, ялларга паралар куйдылар. Шуңа күрә мин бу ялларда кайта алмыйм инде. Икенчесе. Алло, әни. Анда каралы, бу атнага авылга кайтырга машина калмаган икән. Мин инде кайтып тормасмын, яме? Мин бу ялларга кайтырмын дигәнем, тик бу ялларга шундый яхшы шабашка килеп чыкты. Шуңа мин Казанда гына калып, монда эшләрем бетерәм инде, яме? Бик кайтып булышасым килгән иде. Дүртенчесе, әгәр дә сез егет булсагыз. Алло, әни, каралы, анда язга призыв бара. Шуңа күрә мин авылга кайтсам, армиягә алып китерләр дип борчылам. Шуңа мин, җәй көне генә кайтырмын инде, яме? Ялларда кайтырмын. Син армиядә булдың бит инде. Нәрсә сөйлисең син? Үзеңнең нәкилләнүең җитмәгән, син башкаларында башын катырасың. Әйдә, менә хәзер мин сине менә быел ял итәргә өйрәтәм. Улар да дуслар видеозына карый торсыннар. Сәлем, дуслар, эфирда һөнәр сәхифәсе һәм без бүген тәмле тартлар пешерүче Әнҗи Касыймовда кунакта. Әнҗи Касыймова, 18 яшь, кондитер. Үз профессиональ юлын 2020 елда башлый. Төрле тартлар, матур бизәкле пирожныйлар һәм башка камыр әйберләре барысы да Әнҗи кулыннан килә торган эш. Сәлам, Әнҗи. Сәлам, дуслар. Сәлам, Илзия. Менә иң беренче эшне без нәрсәдән башлыйбыз? Әйтәле. Иң беренче без фартукларны киябез. Һәм чәчләрне алып куябыз, дигәнме? Яхшы, әйдә киек. Фартукларны кидек. Димәк, менә без бүген пирожный пешерәчәкбез инде, яме? Менә аның өчен безгә нәрсәләр кирәк булачакмы? Сөйләп бир әле. Безгә май, сөт, йомыркалар, какао, разрыхлитель, крахмал. Монда әле тагын матур шундый бизәкләр дә бар. Бизәкләр белән бизәкбез безнең пирожныйларны. Яхшы. Димәк, башта иң беренче нәрсә салабыз? Башта без май, шикәр белән булгатабыз. Хәзер без 2 минут Biz onu bulgatабыз. Şurada texnikada kul bilan gina эшләү юк монда. Монда техника бөтенсендә эшли. Менә инде бераз эшләп китәле. Гомумән үзем турында безгә менә беләсебез килә дип әйтимме. Әйдә менә мин моны башта эшлим, ә син үзең турында менә бераз эшләп кит. Миңа 18 яшь, мин Книтул КХТ университетында укыйм.
Мин Казан шәһәрендә тудым. Һәм монда яшисең шул. Әйе. Менә шушы тортлар белән шөгыльләнүең, мавыгың каян килеп чыкты ул менә? Мин беренче тортны 9 яшьтә эшләдем. Беренче торт инде. Анарысын мин дусларга, әйтәйнигә пешердем. Һәм 2 ел заказга пешерәм хәзер инде. Аха, менә бит. Менә син укыйм дидең. Менә уку белән шушы эшеңне ничектер менә бергә алып бару син авыр түгелме? Уку белән бик авыр. Менә бит. Аха. Әмма ләкин син тырышасың. Да. Яхшы. Тырышам. Аха, яхшы. Так, bunысы булды. Димәк, хәзер без алга таба нәрсә эшләячәкбез? Хәзер без формаларга бүләбез. Менә гомумән инде менә синең заказларың күпме? Заказлары күп. Миңа әни инде булыша. Аха, менә бит. Хәзер бенто тортлар бик популяр инде. Аха, шуңа күрә синең заказларың шул бенто тортларга күбрәк. Әйе. Аха, всё булды. Так, без моны алабыз инде моннан. Безнең менә пирожныйлар әзер. Без аны хәзер пешкә тыгабыз, димме? Әйе, 25 минутка. Кексларыбыз һаман да әле безнең пештә. Шуңа күрә без хәзер крем ясый башлыйбыз. Менә безнең тәмлүшкаларыбыз әзер. Димәк, без аларны хәй чыгарабыз, димме? Әйе. Сөндерәбез. Ой. Вау. Так, әкрен алабыз, димме? Дуслар, без иң кызык мизгелләрнең берсенә килеп җиттек. Хәзер без әлеге безнең тәмлүшкаларыбызны бизишәк, шушындай матур бизәкләр белән монда нәрсәләр генә юк. Шала башлады. Шулай угыймы? Әйдә, хәзер әйдәс иң беренчесен син күрсәт миңа. Аннан соң мин Аха, так. Хәзер бик җитди момент, җитди мизгел дип әйтимме? Ох. Так, беренчесе булып чыкты. Киттек алга таба. Дуслар, безнең шушындай матур тәмлүшкаларыбыз килеп чыкты. Әгәр дә сезнең дә төрле тортлар, пирожныйлар капкарырга теләгегез бар икән, менә сез инҗигә мөрәҗәгать итә аласыз. Ә инде безнең тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Менә Шулпан, май бәйрәмнәре, май яллары дигән булабыз, әйме? Май бәйрәмнәре нәрсәдән гыйбарәт икән беләсеңме син үзең? Анда сорау бирмиләр бит инде, Руслан. Моны бит инде барыбыз да бик яхшы беләбез. Һәм? Руслан инде. Әү? Ну ярар. Беренче май, ул Россиядә яз һәм хезмәт бәйрәме. Менә үзең әйттең. Хезмәт бәйрәме, бер нинди дә ял бәйрәме түгел. Шуңа күрә Шулпан эшләргә дә эшләргә. Так, Руслан, мин сине аңладым. Һәм быел мин сине бу ялны күңелле һәм позитив үткәрергә өйрәтәчәкмен. Һәм синең ялларың чыннан да күңелле уза икән. Синнән миңа бер шоколад. Килештекме? Ярар, бер шоколад булса килештек. Нәрсә торасың? Әйдә бар, авылга зиренә тор. Әлегә дуслар, biz язма карый торсыннар.
Дуслар, барыбыз да бик яхшы белгәнегезчә инде быел ТНВ каналына 20 ел була. 20 ел эчендә ТНВ каналы үзенең тамашачыларын соңгы яңалыклар, татар дөньясы, мәдәнияте, дөнья вакыйгалары һәм үзенчәлекле тапшырулар белән генә түгел, шулай ук күңелгә үтеп керә торган сериаллар белән дә сөендереп торды. Һәм инде бүгенге студиябыз кунагы әле күптән түгел дөнья күргән бер хәл сериалының төп геройларының берсе Эльвина. Сәлам. Сәлам, Руслан. Эльвина, инде бөтенесендә кызыксындырган сорауны биреп китәсем килә сиңа. Әлеге сериалга син ничек эләктең һәм сериалга эләгергә теләгән кешеләргә син нәрсә тәкъдим итер идең? Мен инде теге елны 21 елда Казан театр училищесын тамамладым. Һәм күп кенә режиссер кино төшерер алдындан безнең училища килеп укучыларын карыйлар. Һәм инде минем очракта да шулай ук Леонард Тобый, Давлетшин, ул киноның директоры һәм режиссеры Алмаз Абуякберов килеп бөтенебезне карадылар башта пары вакытында. Һәм соңыннан инде миңа ТНВга килергә куштылар, һәм ТНВда мин тагын бер кастинг уздым. Һәм шуннан инде белдем менә кинога узганымны. Сериал бит инде ул ялгышмасам 40 серия төшерелдеме? 40 серия. Вакыт буенча озак төшерелдеме? Ул күпме вакыт узды? Безнең сериал майда башланды. 10 май хәтерлим ул көнне. Һәм тамамладык без 29 сентябрьдә. 5 ай без сериалда яшәдек, төшердек һәм шул мизгел. Ул инде иртән кичкә хәтлек төшерү мизгелләре инде. Менә шул узган 5 ай эчендә менә күңелеңә иң кирип калган вакыйга кайсы булды? Менә иң күңелле дейикме, иң моңсу менә иң истә калган вакыйганы әйтеп китсәң. Вакыйгалар бик күп булды инде, кызык вакыйгалар, ул бит сәнгать, сәнгатьтә ул гел кызык, гел нәрсәдер яңа. Әмма дә ләкин менә минем күңелемә кирип калган ул Тәлинкә вату. Теге кино йоласы буенча. Теге һәрберсе язып. Без инде бөтенебез куллар куеп, киноның җитәкчеселәре Тәлинкә ваттылар. Һәм бүгенге көндә дә минем Тәлинкә кисәге ул миндә, мин аны күренә торган җиргә куйдым. Һәм теге күргән саен ничектер җылы туа һәм теге искә алам һәм бәлкем ул Тәлинкә уңышлар китергәндер дә, булышкандыр да дип беләм. Инде андый Тәлинкә кисәкләре синде күбрәк булуын теләп калабыз инде без. Аны кире төшереп торышны җыймыйлармы? Юк, аны актерлар һәрбер сүзен ала, истәлек сыман. Абылай бер кисәк җитмәсә сындыралармы? Белмим. Безгә җитте бөтенебез алдык без аны. Шундый күңелле уза икән, менә андый йоланы беренче тапкыр үткәрдек. Менә бит инде анда барбыр сериалда төшү, теге зур эш процессы менә иң авыры синең өчен нәрсә булды анда? Теге мораль яклап дип әйтимме, физик яклап, иң авыр нәрсә булды синең өчен сериалда? Миңа бик күп кеше бу сорауны бирә. Бөтен кеше кызыксына, әмма дә ләкин менә җавап кайтарырга мин башка бер әйбер дә килми. Чөнки минемчә яратып эшли торган эш ул авыр була алмый. Миңа авыр түгел иде, миңа кызык иде. Менә теге серияларны да безгә бит инде төшергәндә параллель язып бардылар. Һәм миңа кызык иде, менә ничек дәвамы, ничек була, Эльвира нишли, Эльвира ничек җавап бирә, менә миңа кызык иде көннән-көн. Мин теге без кайта идек, чынлап та съемкалар бара иде, 8 хәтле дә бара иде. Теге кайтасың, текст өйрәнергә кирәк иде, ә мин теге миңа кызык иде, мин теге укый идем, миңа авыр түгел иде, мин кайбер чакта төнге 1-гә хәтле дә өйрәнә идем, теге иртән автобуста барганда да өйрәнеп бара идем, чөнки миңа кызык иде. Һәм мин аны авыр дип әйтә алмыйм, ул миңа чынлап та кызык иде, һәм ул миңа ничектер рәхәт алып килә иде. Минемчә, тагы 5 ай төшерсәләр, мин рәхәтләнеп тагы 5 ай төшер идем. Дөрестән дә теге яраткан эшең белән шөгыльләнгәндә вакытның узган сәлми күбесе әйтә бит инде иң мөһиме яраткан эшең белән шөгыльләнергә. Ул чынлап та бәхет. Яраткан эш. Менә теге мин дә әлеге мизгелдә теге телевидениедә төшүләр үземә бер рәхәт, теге эшнең авырлыгын сизмим. Димәк, син бәхетле, Руслан. Аллаһ шөкер, рәхмәт. Шул. Кара, тагын шундый кызыксындырган сорау. Менә сериалда төшкәчтән синең поклонниклар саны арттымы? Менә иң кызыктырган сорау инде ул бит инде. Яшь кыз инде телевидениедә төшәсең, барыбер җегетләр язадыр бит. Язалар, җегетләр яза, язуын яза, әмма дә ләкин шундый бер кызыгай бер сиздем. Менә хәзер инде маскасыз да йөрибез бит күп кенә вакытта урамда йөргәндә. Менә биттән танымыйлар, мине тавыштан таныйлар. Менә теге кичә булган вакыйга. Мороженое кичә сатып алам, бер мөләем генә матур гына әбиең сата иде мороженое.
Һәм теге ничектер карап тора, теге сизәсең бит, кеше ничектер икенче төрле карый, теге карап тора да. Мин бит теге менә йөзең таныш түгел, тавышың шундый якын, мин бит синең тавышыңны беләм, син минем белән аралашканың юкмы, мин син күргән юкмы, әйтәм, бәлкем сез төнде яратасыздыр, әйтәм, кинолар карыйсыздыр. Точно, бит син Эльвира. Һәм мондый күп кеше тавыштан таный. Менә ничектер бәлкем йөзем үзгәргәндер, күзләрем бәлкем үзгәргәндер. Менә тавыштан таныйлар күп очракта. Сезгә тамашачылар экраннардан әлеге сериалны карарга тәкъдим итәм. Теләге булган кеше әлеге сериалның беренче 3 сериясын ялгышмасам интернеттан карый ала, инде тулысынча 40 серияны карыйсыз килсә, ТМВ каналының яңалыклар артыннан һәм программасы артыннан күзәтеп барыгыз, кабатлап күрсәтүләрне сезгә тагын әйтәчәкләр. Эльвина, сен белән әңгәмәбез бик күңелле булды. Мин ашадым, тамашачыларыбызга да ошагандыр. Сорауларыгыз булса, социаль челтәрләрдә алар аңа да безгә дә яза аласыз, барсына җавап бирәбез. Без инде һәр әңгәмәбезне тагын да күңеллерәк эшләр өчен сиңа дип уен әзерләдек. Ого. Һәм иң яраткан уеннарның берсе минем ул да булса караш дигән уен. Нигә караш? Чөнки күз кешенең күңел көзгесе диләр һәм күз буенча кеше турында белеп була. Ә монда инде экранда безнең кешеләрнең күзләре күрсәтелгән була һәм син әлеге актерны һәм шулай ук персонажның исемен әйтергә тиеш булачаксың. Син әзерме? Мин әзер. Әзерме? Ялгышырга ярамый. Бездә ялгышкан кунак безнең киләсе чыгарылышка сценарий яза менә шулай. Вәгъдә бирә алмыйм, тырышырмын. Әйдә карыйбыз, бер сумал кар, җиңел генә. Беренче караш безнең кем микән? Бу бит минем яраткан Фирая апам. Минем әбием яраткан. Алга таба дәвам итәбез. Бик дөрес булды бу. Я, дөрес. Менә бик җиңел. Дәвам итәбез. Икенче караш. Бу минем энем Марат Азамат. Азамат, дуслар, сериалны карагачтын барысын да үзегез белерсез. Дәвам итәбез. Һәм алдагы караш. Бу минем әтием Радик Бариев. Радик Бариев, ә минем Instagram шилтәремдә мин Е Радиковна. Һәм күп кенә кеше яза, чынлап та синең әтиең мәллә дип. Ул бит Радик Бариев, ә мин Е Радиковна булган. Бөтен кеше шундый сорау бирә. Туры килгән бу. Инде моны маркетинг ход дип әйтсәң дә була инде бер караганда. Ярый, бик җиңел әйтеп барасың син буларны алга таба. Һәм Бу бит Зульфия Валиева. Афәрин, бик дөрес, бик дөрес. Дәвам итәбез тәк. Танырсың икән бисен? Бисенме? Бәлкем Фәрхәт? Юк. Бөтенесе булай җиңел бас. Бөтенесе ничек? Ярый, әйтеп тормыйм, мин сине борчып тормыйм. Әлеге шибәр җигет ул сериалда булмады, тик ул алга таба. Алга таба сериалларда булачак. Сезнең карашыгыз ошаган инде шундый. Кара күзләре. Без икебез дә бер җирдә укып чыктык, шуңа карашлар бер төрле безнең. Дәвам итәбез. Һәм инде бу инсан бик җиңел булды. Хәзер икенче турына күчәбез. Икенче тур ничәнче серия дигән. Хәзер инде син серияны үзеңне күреп, кайсы серия икән дөрес әйтергә тиеш буласың. Хәзерме? Инде 5 ай буена төшкәндә исеңдә калдыргансыңдыр дип уйлыйбыз. Киттек. Һәм беренче кадр. Бу беренче серия. Хәзер беләбез аны. Беренче серия, афәрин, бик дөрес. Алга таба. Бума? Бу икенче серия. Өченче серия. Өченче серия? Икенче сериянең икенче әйдәгез, икенче. Әйдә карыйга. Афәрин, икенче серия. Дәвам итәбез. Без да шул сериядан икенче серия. Дөрес. Һәм алга таба. Бу өченче серия. Афәрин, өченче серия. Һәм алга таба. Бу да шул өченче серия булырга тиеш. Дөресме? Әйе, шул. Кайсы җавабын кабул итәбез һәм? Юк. Беренче серия булды. Ярый, инде все. Уйны уйнап алдык, әз генә ялгыштар булды. Димәк, безнең Чулпан киләсе атнага сценарийны Эльвина яза. Вот. Ярый, борчылма, бу шояр тугына инде. Беренче җозойлап табара кирәк. Эльвина, бик зур рәхмәт. Синең белән әңгәмәдә бик күңелле булды. Уенда да әзрәк күңел ачып алдык. Тамашачыларыбызга да шагандыр дип уйлыйм. Әминде дуслар, Эльвинаны тагын бер кат күрәсегез килсә, ТМВ каналыннан бер хәл сериалын карарга тәкъдим итәм. Иде. Әзер түгелме әле син? Алла куркмас өчен нәрсәне уйлап тапмыйсың? Иде. Кунак бар бит студиядә. Сәлам, Шулпан. Аңлавымча, без тамамлыйбыз. Сау булыгыз, дуслар. Рәхмәт.